Ипи бирегез, һәм бер-ике кечкенә балык. Шуны батырыр өчен куе сыра да бирегез. Һәм шәп итеп кыздырылган ит кисәге. Менә шулай. Энекәш. Сөекле туганнарым, Буран үлмәс бит. юктыр мөгаен. Бу нәрсә диюең? Мейстер сүзе буенча бала исән калырга мөмкин. Ни өчен баланы шундый газапландыралар? Барысы да Худайлар кулында. Ә безгә барыдыга да булырга кирәк. Миңа калса, төньяк сине бүтән шатландырмый ахыры. Ышана алмыйм синең шунда китүеңә, бу хәтта синең өчен дә мәгънәсез. Синең кызыксынуың кайда? Кеше ясаган иң бөек кырылма, батыр төн сакчылары, актан йөрүчеләрнең карлы урманы, Карадан киенергә җыенмысыңдыр бит. хатын-кызлардан баш тартыргамы? Алайса барлык фахишәләр хәерчегә чыгар. Юк, мин бары тик стенаның иң өстенә менеп, дөнья чигенә басып сиеп алырга телим. Балаларга бу шакшылыкны ишетү кирәк түгел. Киттек. Бала исән калса да ул инде көчсез гарип кенә була ала. Мин тиз һәм җиңел үлем сайлар идем. Гарипләр турында сүз киткәч, синең белән килешә алмыйм. Үлем ул ахырга нәтиҗә, ә менә исән булу санап бетергесез мөмкинлекләр бирә. Бала исән калыр дип өметләнәм. Уянгач нәрсәләр сөйләгән нишләсем килә. Кадерлемем. Кайчакта үзем дә аңлый алмыйм синең кем ягыңда икәнеңне. Кадерле абыем, син мине рәнҗетәсең. Гаиләбезне ничек сөйгәнемне беләсең бит.